Хөрмәтле дуслар, туганнар, безнең батыр егетләребез һәм монда җыелган якташларыбыз, милләттәшләребез! Бүген Түбән Камада бәйрәм, әмма ләкин бу бәйрәм Түбән Кама өчен генә түгел, бөтен татар халкы өчен, бөтен Татарстан халкы өчен бик зур бәйрәм. Гомумән, Татарстанны бүгенге көндә Россиянең спорт башкаласы дип әйтәләр. Ә бүгенге көндә Түбән Кама татар халкының Татарстанның көрәш башкаласы дип әйтер идем мин. Һәм бу башкала да, Түбән Кама шундый башкала итүдә сезнең өлешегез искиткеч зур. Гомумән, тормыш нәрсә ул дигәч, инде борынгы бабаларыбыз әйткән, тормыш ул көрәш дигән. Ә безнең халык һәрвакыт көрәшеп яшәгән. Ул үзенең иленең, халкының бәйсезлеге өчен дә көрәшкән, үзенең теле өчен дә көрәшкән, үзенең азатлыгы өчен дә көрәшкән, халыкның мул тормышы өчен дә көрәшкән. Әгәр дә без көрәшәбез икән, димәк, без яшибез дигән сүз. Әгәр дә без көрәшеп җиңәбез икән, безнең республикабызның да, халкыбызның да киләчәге матур булыр дигән сүз. Заманында мин мондый шигырь язган идем, ул җыр булып китте. Сез кайсы халыктан дисәләр, батырлар исемен атадым. Батырлар утларга керделәр, тик исән булсын дип, тик исән булсын дип, тик исән булсын дип Ватаным. Менә сез шундый батырлар. Сез үзегезнең даныгызны гына түгел, Түбән Кама яисә үзегезнең районнарыгызның данын гына түгел, бөтен татар халкының, Татарстанның данын яклый торган, аклый торган кешеләр. Һәм киләчәктә безнең халкыбыз сезнең кебек егетләре булганда, һичшиксез, матур булыр, аның киләчәге якты булыр. Сезнең һәммәгезгә дә җиңешләр, җиңүләр телим. Бәхетле булыгыз, исән-сау булыгыз.